Музыка шмәкәре Газиз Әлмөхәмәтовтың тууына 115 ел тулды. Без, Әлмөхәмәтовсылар, без моң дөньяһын һөйүселәр, без ебез киләсәгез. 3 көн буе Асылыкүл буенда Урал батыр эпосы яңгыраны. Бөек халык ижады кумарткыһы менән рухланды, үзара дуслашты, бер-береһен Урал батырсылар дип дурланы укучы яшьтәребез. Улар тауган ере, иле, халкына тереху бирккән Урал батыр васыятына тогры. Дөньяла тик яхшылык менән яшәргә аманат алган яңа буын. Борын-борындарында кеше малар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә курыйы барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган ди бер урын. Унда булган ди бурын, Җәмбирли дигән хас, Җәмбикә дигән хас. Кайда баргауларга, ул урында юлмасын ди. Был капсы, кайдан монда килүен, анда исә йөрүен, кайда турып калуын, үзләре аңлаткан ди. Икәүдән икәү шул ердә, башлап өмер иткәндәр, тора барал икәү, ике уллы булып киткәндәр ди. Шүлгән булган, Урал булган, икесене.